Вадим белән сугышырлык весым юк. Мин сразу проигрывать. Кстати, Вадим дигәннән, Вадим җырладымы дип велосипед турында. Әйттем, әйттем, җырламам әйтте, Вадим. Энем, синең җыр түгел дип әйттем. Синең җырың ул. Беренчедән әйтәм, Вадим, моңа җырны җырларга кирәк, теге үзенең язмышыңа, үзенең булмышыңа туры килерлек, үзенең халәтеңә, хәятеңә туры килерлек җыр булырга тиеш дип аңлатам мин аңа. Беренчедән әйтәм, кай җыр ошамый Салават абый ди. Әйтәм, алдашырга өйрәнмә, алдашма, Вадим, син серьезный кеше. Әле сине күтәрдек, велосипед чыкмаган, анда велосипед юк. Квадроцикл турында җырласаң, кая инде. Шуңа күрә ярар, үзе беләдер инде. Вадим, сизгәнсең бит, җылы кеше, рәхәт кеше ул. Аның эчендә теге чак әйтмә, теге шундый сүз бар безнең якта. Аның эчендә бугы юк диләр менә. Әйтәсең килгәч, әйтеп бетереп куйыйм инде.